Бисмилла рахман рахим. Хәерле көн, милләттәшләр. Менә бүген 24 декабрь. Озакламай яңа ел килеп җитә. Без менә 20 елдан артык бакчада кабаклар үстерәбез. Русча тыква дип атала, беләсез инде, татарча кабаклар. Ни өчен ул кабакларны без үстерәбез? Без менә шулай матурлык өчен генә түгел, без һәрвакыт көн дә кабактан ботка эшләп ашыйбыз, бәйрәмнәрдә бәлешләр пешерәбез. Менә алар, менә шул кабаклар төрле-төрле размерда була. Кайсы бере бәләкәй була, кайсы бере зур, моннан да зурлар була. Кем нинди кабакны ярата, шундыйны үстерә. Без төрлесен үстереп карадык. Зурларны да, яшелләрен дә, кызгылтларын да, сарысын да. Безгә иң ошаганы менә шул сары сортлар. Алар кабак тышы, тышы аның әллә ни каты түгел, эчендә шул кадәре матдәләре күп, эчендә аның ширбәте дә күп. Шуның өчен без менә сары төстәгеләрне алабыз. Дөньяда бик күп төрле, бик күп төрле кабаклар бар, әле әйтеп үттем инде. Күбесе алар селекция буенча табылган. Селекция буенча менә Россиядә россиянка, чудо-юдалар, ал нинди генә кабаклар юк. Кабакның тарихына килгәндә, ул Англия колонизаторлары, Британияның, Американы яулап түгел инде, Американы ачкан чакларында индеецларга тап булалар һәм индеецлар аларны кунак итәләр кабак пудингы белән. Алар менә Европа кешесе беренче тапкыр кабакны шунда ашый. Аларга ул ошый һәм шул 17 гасырда аны Европага китерәләр. Соңыннан Россиягә дә килеп җитә. Кабакны бигрәк тә татарлар хәзер ярата. Чөнки кабактан бар татар халкы ул ясый анан бәлеш. Вак бәлешен дә, олы бәлешен дә. Кабактан башка, бәлештән башка кабактан тагы нәрсә эшләп була? Кабак ашы, менә без 2 көн элек, әле Рәсимә бүген дә үзенә пешереп ашады, кабак ашы шундый тәмле була. Кабактан аның согын да алалар. Кабакны менә урыслар әйтә, запекать диләр инде, запекать итәләр. Бездә ул татарда запекать дигән сүз пешерү була инде тагы шул, пешерергә дә мөмкин. Һәм менә шундый яхшы, матур, файдалы сортларны чи килештә ашарга мөмкин. Чөнки анда витаминнар күп. Витаминнар турында сөйләгәндә инде, анда иң күбе витамин А. Шуннан витамин С килә. Шуннан менә процентлар буенча алганда 25% А. С, С, С витамины 22. Б витамины тоже 22. Ә вот микроэлементлар анда бик күп. Калий, марганец, алар 5-6% менә шул тәшкил итә, менә шул кабакта. Кабакны, кабак ул 8 төрле чирдән кешеләрне дәвалый. Нинди 8 төрле? Алар беренче сердечно-сосудистый диләр инде. Икенчесе менә кожаные болезни диләр, тире авыруы, тире авыруы, күз авыруы, иммунитетны ныгыта. Барысын да мин хәзер исәпләп бетермәм. Хатын-кызларга менә авырлы чакларында ашарга тәкъдим ителә. Һәм ирләргә эчендәге менә күрсәтермен Алла бирса, семеналарын, орлыклары дибез инде. Орлыклары ирләр өчен бик файдалы. Анда башка ашамлыкларда булмаган витаминнар бар. Ул ирләр аны махсус сатып алалар күпләре, ана шуның белән тукланалар һәм хатыннарын шатландыралар. Менә хәзер Бисмилла рахман рахим белән бу безнең кабакны ярып җибәрәбез. Бу әле әйттем инде. Кабакның файдалары турында. Менә нинди. Хәзер без аны ярып, эчен мин сезгә күрсәтермен. Бу безнең сорт әллә ни теге каты да каты түгел. Без махсус менә аның эчен карагыз. Күпме орлыклар, эре-эре тулы орлыклар. Стеналары менә нинди калын. Без аны ботка пешергән чакта менә боларны кабык кабыгын алып бәрәбез, эчке ягынан тазартабыз һәм кубикларга кискеләп, дөге белән, тары ярмасы белән боткалар пешерәбез. Боткалар бик-бик тәмле була. Менә хәзер иң тәүдә менә шулай. Әлбәттә, аны ярыр алдыннан яхшы итеп юырга кирәк, ул таза булырга тиеш. Шуннан аны менә кул белән перчатка киеп тә тормыйсың, шул килеш аның аласың орлыкларын. Орлыклары җиңел алына аның. Орлыклары күп чыга. Аны тәрәзә төбенә тәрилкәгә салып куясың, ул корый. Адак аны алып куярга була. Икенче җиргә. Менә карагыз соң, күпме орлык. Соңыннан менә әле яртысынан гына күпме чыкты, әле эчендә дә калган. Соңыннан аны менә шулай матур гына итеп, тар гына итеп кисеп аласың. Һәм кисеп алганнан соң эчке ягын юка гына итеп тазартып аласың. Һәм тышкы ягын. Менә шуны ала кубикларга кискеләп, холодильникка куярга була, туңдырырга. Кирәк чакта аласың да, боткаларга салып пешерәсең. Кирәк икән, аны кулланасың бәлешкә, кайда теләйсең. Мөмкин аны бу килештә ашарга. Ул бик тәмле, файдалы. Менә шулай. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз.